Яш буынды хәрби хезмәткә әзерләү максатында Башкортстан хәрби комиссариатының Баймак калаһы, Баймак, Елайыр райондары буенча бүлек белән берлектә ДАСАФтың урындагы бүлексәһе кыюлык дәресе оештырды. Тыуган илгә карата һөю, патриотизм тойгыларын тәрбияләү яһәттән бындай сараларның әһәмияте сикһез зур. Артабанда теманың хәбәрсебез Айгөл Иделбаева дәвам итә. 1971 елда киң экрандарға сыққан офицерлар фильмындағы шундай һөнәр бар, тауған елді хақлау деген абруйлы афоризм бүгінгі күндері актуаль. Шуға күрә Урал арияға агросәнәгать колледжында белем алган буласак солдаттар өсөн ДАСАФ оештырган кыюлык дәресендә фидакар хезмәт юлы үткән ветерандар белән очрашу үтә лә фәһемле булды. Касандыр бында укыган һәм тормышын ошо оешма менән бәйләгән ветерандар Камил Мөсәлимов һәм Ринат Миңлебаев ДАСАФтың тарихына тукталды, үзләренең хезмәттә сыныгу юлы менән таныштырды. Ринат Һаҙый улы үҙ ғүмерендә тәүге космонавт Юрий Гагаринды, Владимир Комаровты, Валентина Терешкованы күргән, хатта Гагаринның ҡулын ҡыҫҡан кеше ул. Космодромда мин 5 йыл служить иттем. Мин бәхетле бер нидә күрмәгән, итмәгән ниләрдә юрыйларҙы күрдем. Гагарин белән осраштым. Бүгенге көндәге үткәрелгән дәресләр, уңышлы дәресләр безнең организациялар өстән җибәрелгән план буенча 2 айга бер тапкыр, 3 айга бер тапкыр үткәрелеп тора. Улар безнең урок мужества дип атала. Бүтән мероприятияларга тоже куша дитәбез үткәреп торабыз. Яңа елга тиклем, яңа елдан һоң военно-патриотический месячник. Онда бүтән Анука парня, Анука девушка бүтән мероприятиялар безнең укучыларыбыз, безнең курсанттарыбыз катнашып торабыз инде. Ветерандар егетләрдә ватанды хакларга сакырды. Очрашу һуңында кунакларга рәхмәт хаттары тапшырылды. Студентлар улар белән фотога төште. Пневматик мылтыктың электрон вариантынан атырга өйрәнде. Айгөл Иделбаева, Хәйдәр Көмешбаев, яңалыктар хезмәте.